Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа туган көнне ихлас ниятләрдән, изге эш гамәлләрдән башлык. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме 22 апрель иртәсендә һәр барчагызга яхшы кәеф, шатлыклы хәбәрләр һәм уңышлар телибез. Бүген изге Рамазан аеның 10нчы көне. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан махсус әзерләнгән тел ачкычы сәхифәсен карарга тәкъдим итәбез. Нигә синең шаян күзләр, күзләремә болай бағалар? Нинди көчләр сөйлә, нинди көчләр, кірфек очларыңнан тамалар. Кайчакта күзләреңнән нурлар алып, биеклеккә таба ашам мин. Кайчакта башым түбән иям. Әй әминәм, синнән качам мин. Хади Такташның «Урман кызы» поэмасыннан бу юлларны белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр. Хади Такташ 1901 елның 1 январында Мордовия Республикасы Сыркыды авылында туа. Безнең бүгенге әңгәмәдәшебез татар совет әдәбиятына нигез салучы Хади Такташ якташы. Таныш булыгыз, Альбина Кармышева. Ил сөйекле эш ауладым, быел аш калды диеп. Изге шәфкатьле анабыз, мәрхәмәтле ил җылый. Изге шәфкатьле анабыз, мәрхәмәтле ил җылый. Әфәрин, ой, Альбина, син бит катнаш гаиләдән. Синең әтиең татар булса да, әниең, хәтта әниең дә синең катнаш гаилә, ишләтә катнаш гаилә булып чыга. Әниең украин һәм рус милләтеннән, әйме? Менә шушындый катнаш гаиләдә үсеп, шушылай матур иттереп, мөнәҗәтләр җырларга каян өйрәндең? Альфия апа, дөресен әйттең, мин катнаш гаиләдән булуыма карамастан, әтием татар, әнием рус украин милләтеннән, мин инде горурланып әйтәм, татарча сөйләшәм, татарча җырлыйм. Инде мин 18 яшемә кадәр Мордовиядә яшәдем. Анда инде мин мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамладым. Һәм дә инде Казанга без ансамбль белән гастрольләргә килгәчтен, мин инде Казанга гашыйк булдым. Мин белән таныштырды Ремзил Абыйвалиев, танылган журналист. Мин инде Мингалабига шулай ук гашыйк булдым бер күрүдә. Мин инде аңладым, бу минем кеше. Ул миңа әйтә, авазларны дөрес әйтмисең, менә кыны дөрес иттереп әйт, ңаны дөрес иттереп әйт. Инде иң беренчедән аның максаты нинди иде? Мине кешегә күрсәтергә. Карагыз әле, менә бу бит инде катнаш гаиләдән бала. Карагыз, нинди матур татарча сөйләшә, нинди матур татарча җырлый. Инде ул Казан сөлгесен, беләсез инде татар халык җырын, Сибилә чәчәк, инде соңыннан инде Габдулла Тукай сүзләренә көзге җилләр мөнәҗәтне өйрәндек, һәм инде ул мине Казахстанга, Уральский шәһәренә Габдулла Тукайның памятнигын ачканда шул җырны без зур залда җырладык. Мин әле уйлап куйдым. Димәк, син Казанга гашыйк булып килгәнсең. Синең бит әбиең шулай ук җырчы. Ул шундый данлыклы Пятницкий хорында җырлаган кеше, әйме? Мен әйтәм, әбисе юлыннан ни өчен Мәскәүгә китмәде икән бу кыз бала? Минем бит ничек әйткәндә, русча әйткәндә татарская кровь течет. Татар каны миндә действительно ул бик каты дип әйтер идем мин. Чөнки хәтта минем әни дә аңа әтием Италияда беренче мәхәббәтләрне, Идел бит уй, соңыннан күбәлек, ай былбылым, җомга көйләрен көн сайын уйнап ята. Көн сайын әни ул җырларны яттан белә. Урыс бит инде әни. Ул җырларны белә, һәм инде ул аңа уйный шул көйләрне. Инде мин бит инде аны гомер буе ишеткән бала. Минем дә шулай ук әтигә кушылып җырлый идем. Шулай ук җырлыйсым килде. Әни бер дә каршы килмәде. Аны
Анын инде ул минем киләчәкне дә ул Казанда күргән. И дөрес юл миңа әни күрсәтте. Альбина, гаиләгез белән таныштырып узыгыз әле. Без 4 бала 90-нчы елларда бик авыр яшәдек. Минем әни укытучы, аңа инде үзегез беләсез нинди авыр еллар булды. Әти ул вакытта аварияга эләкте. Бик авыр яшәдек без. Безгә бик күп кеше ярдәм итте. Хәтта инде миңа бер кайчан да үземә әйбер дә алганнар булмады. Чөнки минем 2 апа, Аня белән Ася, аның берсен инде Асия әбием хөрмәтенә исем куштырдылар, икенчесен инде икенче әбием Ростов өлкәсеннән Анна Шматко, аның хөрмәтенә исем куштырдылар. Алар икесе дә двойняшкалар. Ә мин инде 3нче бала тудым, и миңа инде бер кайчан да кием дә булмады. Но беләсезме, ул авырлыклар мине ныгытты. Инде апаларым берсе домохозяйка, икенчесе программист Уфада яши, менә беренчесе инде Саранский шәһәрендә, минем братишка Алгис ул Саров шәһәрендә хезмәт итә, ул военный. Һәм инде әни укытучы, әти минем водитель. Альбина, син бик матур иттереп татарча сөйләшәсең, тырышасың, әйме гел татарча сөйләшергә. Гаилә ишендә татар һәм украин телләрендә сөйләшү булдымы? Әйе, аны хаманда минем әни Доню ди миңа, Доню. Әйе, күбесенчә русча сөйләштек инде без. Но мин бит инде татар авылында туган бала. Минем әнинең дә бөтен иптәш кызлары татар, бөтенесе. Шуңа күрә барыбер мингел татар сүзләрен ишеткән бала, мәктәптә укыдым, но кызганычка каршы минем апаларым факультатив татар телен сайламадылар. Ә мин инде сайлагачтан минем мәрхүм укытучым бик күп минем белән шөгыльләнде. Мин хәтта беренче, икенче урыннар, олимпиадалар, республиканский олимпиадалар татар теле буенча беренче урыннар алдым. Шигырьләр дә яза идем татар телендә. Шуңа ул миңа ярдәм иткәндер. Но барыбер Казанга күченгәчтен минем иң беренче шул языковой барьер, иң беренче, иң зур проблемам булды. Мин бик күп көч бирдем аңа, потому что мин галабы әйтә, алай сөйләшергә ярамый, алай җырларга ярамый. Дөрес авазларны әйтмисең, ул мине инде бик күп көч кертте ул дип әйтер идем. Һәм дә инде без общежитиедә яшәгәндә әле бер кызык случай сөйлим әле сезгә. Мин Галабый белән бит әле сразу танышмадык. Минем белән Ирек Беккинин, журналист Ирек Беккинин алып килде Казанга. Университет культурага бардык. Әле утырганбыз инде бөтенебез килдек. Татарстанның халык артисты Венера Ганиева, аның мастер-класс инде. Бәлки университет культурага керерсең укырга ди инде. Әле мин күбәлекне җырладым да, мин җырлагачтан инде ул миңа әйтте: "А вы сейчас на каком языке спели?" ди. Венера хатында әйтәме? Мин инде шуннан соң аңладым, что минем татар теле түгел икән. Вот шул. И мин Галабы белән танышкачтан, ул инде җайлап кына, нитеп кенә, майлап кына дип әйттем инде. И соңыннан ничә кеше үзенең вокал мәктәбенә мине чакырды институтта, мин бармадым.
nazlı neşke bil jılıyı bir dilim ekmek dip anda nazlı neşke bil jılıyı Gözgeden yemsiz karanlığı İdüründe jil jalay Jil haber ol aş ülemnen Kurkusundan il jalay Jil haber ol aş ülemnen Kurkusundan il jalay Альбина, менә хәзерге тормышыңа кайтканда име, син бит инде 10 елдан артык кияүдә. Бик матур, шын татар егетен, актаныш егетен үзеңә гашык иткәнсең. Ничек таныштыгыз? Без аның белән общежитиедә таныштык. При необычных обстоятельствах дип әйтим иде, но насилием атол мине әрләр соңыннан. Өйгә кайткач, шул. Шуңа күрә, Аллага шөкер, безнең 2 бала бар, Әминә белән Әскәр. Мин аның әти-әниләрен бик якын итәм, хөрмәт итәм. Ул Актаныш районыннан, Илчебай авылыннан. Бик әйбәт кеше, ул минем укытучы. Экология, биология, валиология укыта. Безнең КФУ университетында инде беләсез, федераль университеттан, Мин аны бик яратам. Ул минем өчен бик якын кеше, бик яхшы, тәртипле кеше. Менә мин теге сезнең гаиләдә кунак булган кеше бит инде, һәм беләм, сезнең балалар да татарча сөйләшә, татар мөхитендә үсә. Монда Альфия апа бик кызыклы бер, ты не поверишь дигәндәй. Менә Айзатка әйтәм, ник соң син балалар белән татарча сөйләшмисең? Ул миңа әйтә, син беләсең, мин инде миңа авыр булды. Казанга күченгәч, ул инде 17, мин 18 яшымда килдем, ул 17 яшында. Минем белән дә русча сөйләшәләр, ә мин җавапны русча бирә алмыйм. Чөнки аларның иләрендә гел татарча гына сөйләштеләр. Безнең әти имам, әни алар инде бөтенесе намазда, бик матур татарча алар әдәбият телендә сөйләшә. Ә минем башка проблема. Мин мәсәлән Казанга килгәчтен минем рус телем әйбәт булды, ә татар теле начар. И ул әйтә, я вот не хочу, чтобы у моих детей были такие проблемы, ди. Чтобы русча белсеннәр, ди. Ә мин мәсәлән наоборот. И безнең инде бик теге современный телдә әйтәләр бит лайфхак. Балаларны авылга җибәрәбез дә, әти-әнигә әйтәм, әни, пожалуйста, балалар белән татарча сөйләшегез инде. И Әминә берәр нәрсә урысча әйткәндә, мы тебя не понимаем, ди. Безнең белән татарча сөйләш ди инде. И иренде. Менә авылда иренде Әминә. Шулай дип әйтер идем. Бу инде Айзатның әти-әнисенең бик матур татарча сөйләшә. Авылда 3 ай яшәсә, прямо идеально. Ә менә сине Айзатның әти-әнисе иң беренче ничек кабул итте? Менә кайтты инде берәйме, ни татар түгел, ни урыс түгел, сары башлы бер кыз. Ничек каршы алдылар сине? Менә безнең синең белән бар бит инде бер клип, урыс кызы урыс түгел, әмма менә нәкъ шулай. Нәкъ шулай дип әйтер идем. Беләсеңме, әти-әни алар бик яхшы кешеләр. Алар мине бик яхшы каршы алдылар. Иң беренче алар Казанга килделәр. Мин инде өстәлләр әзерләдем. Алар мине яраттылар. Беләсеңме, нәрсә өчен яраттылар? Теге, син кызым, илән, милләткә карамыйча, урысы да бик әйбәт, главный татарча белсен. Менә татарча алар ишеттеләр, мин татарча сөйләшәм. Алар миңа сразу гашык булдылар. Урысманда, украин канмы, уже не важно. Даже менә шунда урыс утырган булса, но татарча сөйләшсә, менә алар өчен ул мөһим. Вот. Шуңа күрә мин татарча, әни баштан әйтмәдем инде. Теге мотор иттереп татарча сөйләштем. Алар инде шаккаттылар. Менә син хәзер шул җырыңнан юлларны әйттең, әйме иҗатка кайтып, нәкъ менә шушы җыр турында сорамакчы идем. Менә тутарка җыры, ул сине киң катлам халыкка таныткан җыр. Ул шундый бер хит булды, әйме? Ни өчен тутарка? Нәрсә дигән сүз ул тутарка? Каян килеп чыкты? Беләсеңме, Альфия апа, ул бит инде кызык-мызык сүз генә.
Аны бит инде общежитиеда танышкан чакта, минем инде дустым Рөстәм бар инде беләсең Мөслимнән, Гөлнур Чистайдан таныша башладык. Таныша башладык фойеда. Альбина, син кем? Мин Рөстәм, мин татар, мин Мөслимнән, мин Гөлнур, мин Мишәр, мин Чистайдан дип инде. Миңа ачыра җиткәчтен, куркузды да инде. Минем шундый горурланып әйтәсе килде. Мин татарка дип, минем татарка килеп чыкты. Ул инде бик күптән булган әйбер, 17 ел элек микән инде. И шуннан соң, татарка пошла диләр, татарка пошла. Бу сиңа кушамат булып Кушылмат булды, И 3 ел элек кенә мин җыр яздым. Мен төнлә яздым, музыкасын да яздым. Я татарка, тодарак, сюдарак, это я вас уверяю, чын татарка буларак. Деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар, это я вам все желаю, чын татарка буларак. Һәм инде безнең тапшыруда соңгы сорау, ул шундый традицион сорау. Безнең татар милләтенә, татар халкына нинди мөрәҗәгать ясар идең, нинди теләкләр теләр идең? Беренчедән инде минем теләкләрем шундый, үземнең җырым бар инде, теләкләрем сезгә дип атала. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз, матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз, кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнегез, тыеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңлегез. Афәрин. Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Езгән чакта, тормыш елгасында, ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 сиңа эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, сиңа эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләр дә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулашама синең кирәкне. Ишетәсеңме, сиңа эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Тел ачкычы һәм уңыш ачкычы һәрберебезнең үз кулында. Бары тик тырышлык кирәк. Сөекле Тукайыбыз да бит, эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш дигән. Якты киләчәккә илтәрдәй ишекләр иркен ачылсын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.